إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعه بالاحسان الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا اما بعد барча галәмнәрне барча мәхлукатларны юктан бар кылып тәрбияләп нигъмәтләндереп торучы Безне шушы дөньяда яшәтеп, безгә иксез-чиксез, санап та бетергесез нигъмәтләрен биреп торучы, безгә иман, һидаять, Коръән иңдерүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мактауларыбыз, рәхмәт, шөкерләребез, хәмед вә сәнәләребез булсын. Галәмнәргә Аллаһның олуг рәхмәте, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребез, остазыбыз Мухәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә Аллаһның сәламнәре, салаватлары, хәер-догалары ирешеп торсын, шулай ук аның гаиләсенә, аның сәхабаларына һәм аның артыннан ияреп баручы барлык иман ияләре, барча мөэмин-мөселманнарга да сәлам, иминлек, Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Газиз дин кардәшләрем, шушы җомга көнендә Аллаһның әмерен үтим дип, Аллаһның йортына килгән һәрбер адымнарыбыз саен Аллаһ Тәгалә изге гамәлләребезне арттырып, гөнаһ-хаталардан кичерсә иде. Һәр барчабызга да Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ике дөнья бәхет-сәгадәте насыйп әйләсә иде. Шушы вәгазьләр белән вәгазьләнеп, иманнарыбыз куәтләнсә иде һәм дә хәерле гыйлемнәр булып, хәерле искә төшерүләр булып, безләргә хәерле изге гамәлләр кылып, Аллаһның рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә насыйп булсын. Хөрмәтле дин кардәшләрем, инде менә шушы мәчеттән инде Әгерҗегә күчкәнгә ярты ел булды инде. Менә монда тагын килергә насыйп булды. Сезнең каршыгыда э, инде җомга вәгазе сөйләргә. Э, дөресен әйтергә кирәк, мин ныклап әзерләнмәгән идем дә инде, әмма э, шулай килеп чыкты. Хәзрәтләр сорадылар җомга сөйләргә дип. Инде мин каршы килә алмадым. Инде ниндидер Җитешсезлекләр булса, кичерерсез. Мин сезгә искә төшереп китәсем килгән иде Коръәндәге булган бер сүрә, Әл-Вакыйга сүрәсе турында. Шушы сүрәнең мәгънәләре турында әзрәк аңлатып китәсем килгән иде. Әл-Вакыйга сүрәсе турында ике хәдис бар. Берсе сахих хәдис, берсе зәгыйф. Сахих хәдисе Ибн Аббас радияллаһу анһудан тапшырыла, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Һуд сүрәсе, Әл-Вакыйга сүрәсе, Әл-Мурсалат сүрәсе, Амма ятасаалун һәм Иза шәмсу куввират сүрәләре, шушы сүрәләр минем чәчемне агартты, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең чәчен агарткан шушы сүрәләр. Һуд, Әл-Вакыйга, ягъни алар арасында Әл-Вакыйга сүрәсе бар. Әл-Мурсалат сүрәсе, Амма ятасаалун, Ән-Нәбә сүрәсе һәм Иза шәмсу куввират, Тәквир сүрәләре. Шушы сүрәләр Пәйгамбәребез әйтте, шушы сүрәләр минем чәчемне агартты. Беләсез микән сез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең ничә чәче агарган булган тормыш азагында? Күп түгел. 15 тирәсе чәче агарган булган, әмма шушы чәчләре агару сәбәбен пәйгамбәребез әйтте нәрсә аркасында? Шушы сүрәләр минем чәчемне агартты. Ни өчен? Чөнки бу сүрәдә, бу сүрәләрдә Аллаһ субханаһу ва тааля ахирәт турында, ахирәт тормышы, җәннәт, җәһәннәм, кыямәт көннәре турында кыямәт көннәре турында тәфсилләп безләргә шушы сүрәләрдә кат-кат кабатлады. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә бу сүрәләр нык тәэсир иткән, хәтта аның чәчләрен дә агарткан булган. Без әйтәбез, минем чәчемне балаларым агартты. Эшемдәге мәшәкатьләр аркасында чәчләрем агарды дип әйтергә мөмкинбез. Әмма кайсыбызның чәчләре агарды дип әйтергә мөмкинбез кыямәт көне куркуыннан аркасында. Кыямәт көненнән курку аркасында, җәһәннәмнән курку аркасында кайсыбызның әйтә ала, минем чәчем менә җәһәннәмнән курыккан аркасында чәчләрем агарды дип кайсыбыз әйтә ала? Ә менә бу Әл-Вакыйга сүрәсендә Аллаһ субханаһу ва тәгалә безләргә кыямәт көне татар телендә дә вакыйга, ягъни гарәпчәдә вакыйга, урысча әйткәндә событие, бөек бер вакыйга, кыямәт көне турында Аллаһ Тәгалә безләргә әйтте. Үлгәннән соң терелгәч, шушы вакыйга булачак. Кешеләр үлгәннән соң тереләчәкләр һәм олы вакыйга кыямәт, басып тору булачак. Басып тору булачак. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы сүрәдә безләргә ничек итеп булачагын аңлатты. Җәннәт әһелләре нинди нигъмәтләрдә була, җәһәннәм әһелләре нинди нинди бәла казада була икәнлекләрен Әл-Вакыйга сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә аңлатты. Икенче хәдис Ул зәгыйфь диләр инде. Әмма Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, кем Әл-Вакыйга сүрәсен һәр кичен укыса, аңа фәкыйрьлек тимәс. Кем Әл-Вакыйга сүрәсен һәр кичен укырга гадәтләнсә, һәр кичен укып ятса, Әл-Вакыйга сүрәсен аңа фәкыйрьлек тимәс, ач булмас. Ләм тусибху фака әбәдән дигән. Ягъни аңа ачлык тимәс, фәкыйрь булмас. Һәм кайбер галимнәр бу хәдисне, бу хәдис Ибн Мас'уд, Абдулла ибн Мас'уд радиаллаһу анһудан тапшырыла һәм Әл-Бахаки хәдисләр китабында, хәдисләр җыентыгында килә. Әмма тормыш буенча карасаң, һәм үземнең тормышымнан, һәм башкаларның тормышыннан ишеткедән карап, күп тапкыр нәрсәгә юлыктым. Кемнәр әйтәләр, Әл-Вакыйга сүрәсен укыйбыз, Аллаһ Тәгалә уйламаган җирдән бәрәкәт, уйламаган җирдән ризык бирә диләр. Хәтта Казанда Россия Ислам университетында укыганда соңгы курсларда анда әниләр мәчете бар. Шушы әниләр мәчетендә без төннәрен каравылда тора идек һәм анда шалтыраталар иде бер телефонга. Телефон бар иде МТСС. Инде ул мусульманский телефонный справочный служба. Шунда шалтыратып сорыйлар төрле сораулар белән. Бер кеше шалтыратты, сорый, Менә, ди, мин беләм, Коръәндә бер сүрә бар, шуны укысаң, бай буласың, ди. Бай буласың, ди. Әйтәм, нинди сүрә ул? Әл-Вакыйга сүрәсе, ди. Шуны укысаң, байыйсың икән, ди. Һәм мин аны укый башладым, һәр кичен мин аны укыйм, һәм уйламаган җирдән байый башладым, ди. Байлыгым арта да арта, ди. Тагын шундый сүрә юкмы, ди? Э, тагын шундый сүрә юкмы ди. Әйтәм, белмим, э, шуны укыгыз инде баегач, шуны дәвам итегез дип инде әйттем. Э, һәм шундый хәтта ул миңа тәэсир итте. Ягъни Әл-Вакыйга сүрәсенең тәэсире кешеләрдә чагыла икән һәм Аллаһ субханаһу ва тәгалә шуның сәбәпле аларга теге байлык байлык була димәгән, бай буласыз димәгән, хәтта пәйгамбәребез фәкыйрь булмас дигән, мохтаҗ булмас дигән, әгәр дә шушы сүрәне укысак. Әйдәгез әле бу сүрәнең эчтәлеге белән әзрәк танышып китик. Нәрсә турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безләргә хәбәр бирә? Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир рахманир рахим, Иза вакаатил вакыйга. Кайчан шушы вакыйга, менә бу кыямәт көне хәле вакыйга булачак. Ләйсә ли вакаатиһа кәзибә. Беркем дә ул вакыйга килеп җиткәч, кыямәт көне, беркем дә әйтмәс, бу ялган, әкият, булмас, кем әле аннан әйләнеп кайткан. Беркем дә моны ялганга санамас инде ул көнне. Ләйсә ли вакаатиһа кәзибә. Хафидатур рафига. Ул көнне Аллаһ субханаһу ва тааля кайбер бәндәләрен төшерәчәк түбәнлеккә, кайбер бәндәләрен күтәрәчәк, дәрәҗәләрен арттырачак. Хафида түбән түбәнәйтә, рафига күтәрә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы манзараны әйтә. Нинди күренеш була кыямәт көнендә? Нәрсә без күрәчәкбез? Үлгәннән соң, терелгәннән соң. Кешеләр кайберләре Аллаһ каршында олуг дәрәҗәгә ирешә, ә кайберләре түбән дәрәҗәгә ирешә, түбән дәрәҗәгә төшә. Нәрсә күрәчәкләр кешеләр? Аллаһ Тәгалә әйтә, "Иза руджатил арду раджа". Җир ди тетрәнсә, каты тетрәнү белән. Җир ди тетрәнер шул көнне. Ва буссатил җибалу басса. Һәм таулар шартлар, таулар чәчелер. Таулар чәчелер. Уйлап карагыз, таулар, зур таулар чәчелер ди. Фәканат һабаан мунбасса. Һәм шушы таулар тузан бөртеге хәтле тузанга тузанга әверелер ди. Горур таулар, каты таулар чәчелеп, шартлап, тузан, атом кебек булыр ди. Ва кунтум әзваҗан сәләсә. Һәм сез өч төркемгә бүленерсез ди. Аллаһ Тәгалә өч төркемгә бүленерсез ди. Без беләбез һәммәбез дә бар җәннәт әһелләре, бар җәһәннәм әһелләре. Ә монда Аллаһ Тәгалә өч төркем ди. Фә асхабул мәймәнәти ма асхабул мәймәнә. Уң тарафтагылар, нинди уң тарафтагылар, инде җәннәт әһелләре нинди олуг дәрәҗәгә ирешкәннәр. Вә асхабул мәшәмәти ма асхабул мәшәмә. Сул як тарафтагылар нинди үкенеч аларга, сул яктагы тарафтагыларга. Ул инде җәһәннәм әһелләре. Вәссәбикун әссәбикун. Һәм алдан баручылар, узышучылар, изгелектә, яхшы гамәлләрдә узышучылар. Яз, яхшы гамәлләрдә алдынгылар, алар алдан барырлар. Болар да җәннәт әһелләре. Һәм Аллаһ Тәгалә болар турында әйтә: "Улаикал мукаррабун". Менә шулар алар Аллаһ Тәгаләгә иң якын булганнар. Улаикал мукаррабун. Ягъни бу җәннәттә иң югары дәрәҗәгә ирешүчеләр. Җәннәттә иң югары дәрәҗәгә ирешүчеләр һәм Аллаһ Тәгаләгә иң якын булучылар, Фирдәвес җәннәтендә булучылар. Фи җәннәтин нәгыйм, алар нәгыйм җәннәтләрендә, ягъни нигъмәтләнерләр җәннәттә. Сүлләтум минәл әүвәлин. Элекке булган заманнардан алар инде бер төркем булырлар, элекке заманнар, ягъни пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи заманында сахабалар, табигиннар, ягъни пәйгамбәребез чоры, пәйгамбәребездән соң булган буыннардан, шушы вакытлардан алар күп булырлар. Ва калилум минәл ахарин. Ә ахыргы, соңгы вакытлардан алар әз булырлар, ди. Соңгы буыннардан алар әз булырлар, андый төркем кешеләр. Бу иң алдынгылар, элекке заманда, элекке буыннан күп булырлар, ә соңгы, ахырга табагы буыннардан алар әз булырлар. Һәм алар нинди җәннәт нигъмәтләрендә нигъмәтләнерләр? Әйдәгез карап китик. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Галя сурурим мәүдуна". Алар шушы алдынгылар, җәннәтнең иң югары дәрәҗәсендә булучылар, Аллаһ Тәгаләгә иң якын булучылар, изгелектә узышучылар, алар алтын белән, көмеш белән, төрле Матур энҗе-мәрҗәннәр, шундый асыл ташлар белән бизәлгән, шулай чигелгән шундый ятакларда, шундый диваннарда утырырлар, ди. Һәм муттакиина алейха мутакабилин. Һәм алар анда шулай таянып ятып торырлар, шушы диваннарда, шушы кроватьларда бер-берсенә карап шулай, бер-берсенә сөенеп, кара-каршы шулай алар шундый диваннарда утырырлар, ди. Шундый кроватьларда. Ятуфу алейхим вилданун мухалладун. Аларны яшь егетләр, җәннәттәге яшь егетләр, алар шушы аларны чорнап, аларны аларга хезмәт итәчәкләр. Нәрсә кирәк аларга шушы егетләр алып киләчәкләр. Ризык телисеңме? Син сок телисеңме? Сөт телисеңме? Бал телисеңме? Ашарга телисеңме? Нәрсә кирәк, шушы егетләр алып киләләр. Алар чорнап торалар шушы алдагы булган җәннәт әһелләрен. Һәм нәрсә белән алар нәрсә алып киләчәкләр? Би әкваби ва абарика ва кәсин мин мәгин. Төрле шундый шәшәләр, кәсәләр, шундый кувшиннар, шундый бокаллар, кубоклар белән эчендә төрле эчемлекләр. Хәмер дә бар. Әйе, җәннәттә хәмер дә була, хәмер елгасы бар. Шушы хәмер белән дә алар киләчәкләр, шушы эчемлекләрне китерәчәкләр. Әмма ул хәмер бу дөньядагы кебек түгел. Җәннәттәге хәмер бу дөньядагы кебек исерттерми, башны авырттырмый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла юсаддауна анха ва ла юнзифун". Аның белән баш та авыртмас һәм исермәсләр дә. Ягъни ул хәмер башны да авырттырмас, ягъни сок кебек шундый тәмле бер эчемлек булыр. Әмма без инде аны барыбер күз алдына китерә алмыйбыз һәм аңлап бетерә алмыйбыз. Бик тә тәмле, татлы шундый эчемлек булачак. Һәм нәрсә тагын алып киләләр? Ва факихатин мимма ятахайярун. Нинди җиләк-җимеш телиләр? Бананмы, алмамы, груша, манго, нәрсә телисең, шуны телисең дә, әйтәсең дә, алар шуны алып киләләр. Шуны нәрсә телисең, нинди җиләк-җимеш, шуны алып киләләр. Вә ләхми тайрин мимма яштаһун. Кош ите. Нинди кош итен телисең? Кыздырыпмы, пешерепме? Ниндиен телисең, шундыен алып киләләр. Вә хурун айн. Һәм хур кызлары да анда була. Хур кызлары инде ул, әлбәттә, җәннәттәге ирләргә, инде хатыннарга, аларга башка, инде шулай ук аларның ирләре, инде монда Аллаһ Тәгалә җәннәттәге шушы Иң алдыгыла, иң алдынгы булганнарга хурун айн, зур күзле, матур кыяфәтле, гүзәл хур кызлары булыр, ди. Аларның гүзәллекләрен Аллаһ Тәгалә чагыштыра нәрсә белән? Кәәмсәли лүлүим мәкнун. Яшеренгән энҗе, мәрҗән кебек. Ничек ракушка эчендә яшеренгән, сакланган, шуның кебек шушы энҗе, мәрҗән кебек матур булырлар. Җәзаән бима кану ягъмәлун. Бу аларга нәрсә өчен булыр? Эшләгән хәерле гамәлләре өчен шундый җәза булыр. Шундый аларга Аллаһ Тәгаләдән эшләгәннәре, тырышканнары өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аларны шулай бүләкли. Ла ясмауна фиха лагва ва ла тәсима. Анда алар ишетмәсләр бернинди дә авыр сүз, бернинди дә кыек нәрсә, ягъни анда әрләшү, анда авыр сүзләр, бер нәрсә дә алар ишетмәсләр, иллә мәгәр, иллә кыйлән сәламән сәлама. Бары тик алар ишетерләр сәлам сүзләре. Сәлам булсын сезгә, иминлек булсын сезгә, дип шундый сүзләр генә ишетерләр. Бу Аллаһ субханаһу ва тәгалә иң алдынгы булган шушы әс-сабикун, авангард дип әйтик инде, иң изгелектә узышучылар җәннәттә иң бөек дәрәҗәдә, Аллаһ Тәгалә иң якын булган дәрәҗәдә булганнар турында шулай дип әйтә. Аннан соң уң яктагы тарафтар, болар да җәннәт әһелләре. Әмма бу җәннәт әһелләре алар Аллаһның кушкан гамәлләрен үтәгәннәр, тыйганнардан тыелганнар, бәлки аларның ниндидер кимчелекләре булган. Алар шикле әйберләр, мәкрух, инде әдәпсезлек бәлки кылганнар. Яисә нәфел өстәмә гыйбадәтләрне күп үтәмәгәннәр, тырышмаганнар. Ягъни аның кадәр узышмаганнар инде изгелектә. Болар да Аллаһның кушканнарын үтәгәннәр, тыйганнардан тыелганнар. Болар да җәннәт әһелләре, әмма боларның дәрәҗәләре астарак. Ва асхабул ямини ма асхабул ямин ди Аллаһ Тәгалә. Шушы уң як тарафтагылар, аларның нинди урыннары булыр? Кемнәр алар? Фи сидрин махдуд. Алар ди, шундый урында булырлар, анда сидр дигән шундый ул агачмы инде шундый бер үсемлек һәм аның инәсе юк ди. Гадәттә инде ул сидр, мин белмим аны нинди икәнен, әмма ул шундый инәле була икән. Әмма җәннәттә инәсе булмый. Инәләре булмый. Шундый гүзәл бер агачлар янында. Сидр агачлары янында. Ва талхим маңдуд һәм ботакларыннан ботакларыннан сузылып төшкән шундый җимешләр арасында булырлар. Ягъни моны банан диләр инде. Ягъни банан агачлары шулай ботакларыннан сузылып төшә һәм шушындый бананнар, банан агачлары янында, банан пальмалары янында алар шунда булырлар. Ва зиллин мәмдуд һәм сузылган шундый сузылган каплап тора торган аларны күләгә булыр ди. Ягъни аларга кояш эссесе тимәс. Эссе булмас, алар күләгә астында булырлар. Озын, даими сузылган күләгә астында. Ва маим мәскуб һәм нинди эчемлек телиләр, шундый эчемлек, шундый су. Ва факихатин кәсира һәм бик күп җиләк-җимеш ди. Ла макутуати ва ла мамнуа. Ул җиләк-җимешләр киселмәсләр дә, бетмәсләр дә, бетмәсләр дә. Ягъни алар һәр вакытта да алар янында булыр. Вә фурушин марфуга, һәм биек түшәкләрдә, биек шундый мендәрләр белән күпшәлгән, мендәрләр белән күтәрелгән шундый кроватьларда булырлар. Инна аншәнахунна иншаа. Без аларны, монда Аллаһ Тәгалә хатын-кызлар турында әйтә, әмма бу ирләргә дә кагыла. Ягъни без аларны яңадан бар итәчәкбез ди, яшь килеш, гыйффәтле килеш аларны бар итәчәкбез. Бервакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бер әби килә, бу хәлне, вакыйганы беләсездер инде. Бу әби сорый пәйгамбәребездән, мин җәннәткә керәмме ди. Пәйгамбәребез әзрәк шаярта инде, җәннәттә картлар юк ди, карт әбиләр булмый анда җәннәттә ди. Инде бу әби инде елый башлый, чыгып китә. Пәйгамбәребез елмая, тукта, тукта. Җәннәттә картлар булмый, син яшь булачаксың ди. Янда яшь килеш булачаксың. Без Аллаһ Тәгалә әйтә, инна анша'нахунна инша'a. Без аларны яңадан бар итәбез ди. Яшь килеш. Фаҗаальнахунна абкара. Без аларны гыйффәтле итәбез ди. Гыйффәтле итәбез, пакь итәбез. Менә ничек яшь килеш булган булсалар, шундый итәбез. Һәм алар һәрвакытта да шундый анда булачаклар. Гурубән әтраба. Һәм аларның иптәшләре дә шундый булачаклар, шундый яшь булачаклар. Бер-берсен яратачаклар. Бер-берсен яратачаклар. Гүзәл булачаклар бер-берсенә карата. Бер-берсенә матур булачаклар, бер-берсенә аларның мәхәббәт булачак. Ли асхабил ямин. Болар барысы да уң яктагы тарафтарда, тарафта булганнарга, ягъни җәннәт әһелләренә. Сүлләтун минәл әүвәлин, ди Аллаһ Тәгалә, вә сүлләтун минәл ахирин. Болар элекке заманнарда һәм ахыргы заманнарда булганнар арасыннан, ягъни күп булырлар. Элекке заманнарда да, ягъни пәйгамбәребез чорында булган буында һәм элекке, ягъни кыямәт көненә кадәр элекке булган буыннардан да уң яктагылар, җәннәт әһелләре күп булыр. Әмма боларның дәрәҗәләре инде өстәгеләрдән түбәнрәк. Һәм шуннан соң Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәндә Аллаһ Тәгалә шундый гадел, Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләре турында сөйләсә, аннан соң обязательно җәһәннәм әһелләре турында да сөйли. Соңыннан Аллаһ Тәгалә әйтә, җәһәннәм әһелләре, сул як тарафтагылар турында безгә хәбәр бирә. Ва асхабу шимали ма асхабу шимал. Кемнәр алар сул яктагылар? Кемнәр алар ди? Фи самуми ва хамим. Алар кайнар, кызу һәм шундый эсседә булырлар. Шундый эсседә, кайнар эсседә булырлар. Ва зиллим мин яхмум. Һәм алар караңгы төтен белән, караңгы төн кебек шундый күләгәдә булырлар ди. Әмма ул күләгә суытмый. Аллаһ Тәгалә әйтә, ла барид ва ла карим. Ул күләгә ди, гадәттә бит инде күләгәдә керәсең суыныр өчен, эсседән качыр өчен. Әмма бу күләгә ди, ул күләгәдә суык юк һәм ул күләгәдә мәрхәмәтлелек юк, шәфкать юк. Җәһәннәм әһелләренә шундый күләгә булыр, караңгы төтен кебек, караңгы төн кебек. Кызу, кайнар ут. Иннәһум кану кабла залика мутрафин. Элек алар, элекке заманнарда яхшы яшәделәр. Бай булдылар, нигъмәттә яшәделәр. Ва кану юсирруна галәл хинсил азим. Һәм алар баттылар бөек гөнаһта, ягъни алар ширек кылдылар, Аллаһ Тәгаләгә тиңләделәр нәрсәне дә булса. Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсенә нәрсәне дә булса тигезләделәр. Бөек гөнаһка чумган булдылар. Ва кану якулуна а иза митна ва кунна тураба ва изаман а инна ламабгусун. Һәм җәһәннәм әһелләре алар яшәгәндә бу тормышта алар әйтәләр иде. Без үлгәч, балчыкка әйләнгәч, череп беткәч, сөяк булгач, ничек безне Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә яңадан бар итермени дип, шулай дип әйтәләр иде. Үлгәннән соң яңадан безне терелтермени Аллаһ Тәгалә дип, җәһәннәм әһелләре бу дөньяда шулай әйтәләр иде дип Аллаһ Тәгалә безгә хәбәр бирде. Чыннан да, күп кеше Аллаһ Тәгаләгә ышана, Әмма шул белән шул вакытта үлгәннән соң терелү мәсьәләсендә шикләнә. Ничек инде безне Аллаһ Тәгалә үлгәннән соң терелтер дип баш ваткан була. Шикләнә. Шундый шик бар. Хәтта ул үзләрен мөселман дип санаганнар арасында да еш очрый. Үлдең дә беттең диләр. Чередең дә беттең. Бу җәһәннәм әһелләре, болар да шулай дип әйткәннәр. Без ди сөяк булгач, инде э, җир булгач, балчыкка әйләнгәч, яңадан Аллаһ Тәгалә безне ничек яңадан безне ничек терелтер? Әвә абаунал әүвәлун һәм алар көләләр иде. Безнең башта бабалар элек үлгән бабаларыбызны терелтерме ди? Хәтта шушы элек булган Элекке булган бабаларыбызның бабалары, элек булган яшәгән әтиләребезне шулай терелтермени дип сорау бирделәр. Кул иннәл әүвәлина вәл ахирин. Син аларга әйт, ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп. Чөнки пәйгамбәребезгә килеп шулай мәсхәрә кылдылар. Бер вакыт пәйгамбәребез янына бер кеше килде дә, сөякне болай уды да, пәйгамбәребезгә өрде. Шуны Аллаһ Тәгалә яңадан бар итермени ди. Сөякне уды да болай, Аллаһ Тәгалә моны яңадан ничек бар итер инде, ди. Бу бетте бит инде, тузанга әверелде. Шулай дип сорадылар. Һәм пәйгамбәребез нәрсә дип җавап бирде? Әйе, бар итә, сине дә бар итә һәм сине җәһәннәмгә дә кертә шуның аркасында. Ышанмаган аркасында. Аллаһ Тәгалә һәрберебезне дә үлгәннән соң терелтәчәк. Һәм әйтте, син әйт аларга, Алдангы булган бабаларыгызны да, элекке яшәгән әтиләрегезне дә, элекке заманнарда, бабаларыгызның бабаларын да һәм ахыргы булганнарны да, һәрберсесен дә Аллаһ Тәгалә терелтер. Ләмәҗмугуна иля микати яумин мәгълүм. Һәм мәгълүм булган көнне, шушы кыямәт көнне, билгеле булган көнне, сез бөтенегез дә бер урынга җыелачаксыз, ди. Сумма иннакум әйюһәд-даллунал мукәззибун. Аннан соң сез шушы адашканнар, шушы үлгәннән соң терелүгә Пәйгамбәребез килгән Коръәнне ялган дип санаучылар, адашучылар, нинди сезне җаза көтә? Ләәкилүнә мин шәҗәрәтин мин зәккум. Сез ашыячаксыз бер агачның, зәккум дигән агачның җимешеннән. Җәһәннәм әһелләре ашыячаксыз, ди Аллаһ Тәгалә. Аннан соң сез ашыячаксыз, ризык сезгә булачак зәккум агачының җимеше. Нинди җимеш ул? Аны бәлки чагыштырырга булыр, теге безнеңчә уйлаганда инде шундый колючий, инәле кактус кебек, бәлки. Әче һәм инәле. Аны ашый, ашыячаклар җәһәннәм әһелләре, чөнки аларның бик нык ашыйсы килер. Шундый әче булуына карамастан, шундый инәле булуына карамастан, аны ашыячаклар һәм эчләре дә тишеләчәк шуның аркасында. Эчләре, карыннары тишеләчәк. Пәйгамбәребез әйтте, шушы закум, әгәр дә аның бер тамчысын, шушы закум җимешенең, закум агачының җәһәннәмдәге, җәһәннәм төбендә үсә торган агачның җимешенең бер тамчысын җиргә салсаң, бөтен җан ияләре үлеп бетер иде аның сасысыннан, ди. Шуның кадәр сасы, бөтен нәрсә һәлак булыр иде бер тамчыдан бу дөньяда, әгәр дә аны салсаң, ди. Пәйгамбәребез шулай хәбәр бирде. Әмма бу ризык булачак җәһәннәм әһелләренә. Җәһәннәм әһелләренә шундый ризык булачак. Һәм тагын нәрсә булачак? Шуның белән алар фәмалиуна минһәл бутун шушы ризык белән алар үзләренең карыннарын, корсакларын тутырачаклар. Фәмалиуна минһәл бутун фәшәрибуна алейхи минәл хамим. Һәм эчәчәкләр алар, эчерләр кайнар су, кайнап тора торган. Кайнап тора торган суны эчәчәкләр җәһәннәм әһелләре. Чөнки аларның бик нык эчәсе килер. Бик нык эчәсе килер, әмма су ул бу дөньядагы кебек теге җылымса да түгел, салкынча да түгел, әмма ул җәһәннәм әһелләренә су кайнап тора торган су булачак. Алар аны китерерләр, эчерләр. Кайнап торганына карамастан да, җәһәннәм әһелләре эчәчәк. Һәм эчләре дә шуннан түзмәячәк, шартлаячак шушы кайнарлыктан. Агачак моннан шушы эчкән сулары да. Битләре шушы пардан, кайнар пардан битләрендәге тиреләре кубачак. Фәшәрибуна шурбәл хим һәм алар менә шундый җәһәннәмдә шундый әшәке, хәтта башка аятларда Аллаһ та әйтә, гной, кан кебек шундый э, пычрак нәрсәләр дә алар анда эчерләр ди. Һәдә нузулухум яумәддин. Менә бу ди, аларга шундый шушы көнне, менә шуның хөкеме өчен шундый аларга әзерләнеп куелган нәрсә? Нузул, гадәттә ул бу сүз күчтәнәч дип, инде шундый бүләк дип әйтелә. Әмма Аллаһ Тәгалә җәһәннәм әһелләрен мыскыл итеп, аларны шулай әйтеп, гарәпчә инде нузулухум, бу аларга шундый күчтәнәч булыр ди. Уйлап карагыз, нинди күчтәнәч. Кайнап тора торган су, әче, инәле шундый җиләк, шундый җимеш булыр зәккум агачының. Аллаһ сакласын, җәмәгать. Күбебез уйлый, без җәннәттә булырбыз дип. Күп мөселманнар безне Аллаһ җәннәткә кертер дип уйлый. Нишләптер без борчылмыйбыз. Шушындый аятларны укыйбыз да, күбебезгә тәэсир итми, курыкмыйбыз. Кайсыбыз әйтә ала, менә мин төне буе йоклый алмадым, төне буе йоклый алмадым, җәһәннәмнән куркып дип. Күп кеше әйтә алмый алай. Күп кеше әйтергә мөмкин, мин йоклый алмадым иртәгә имтихан аркасында. Мин йоклый алмадым гашыйк булган аркасында. Иртәгә никах, шуның аркасында йоклый алмадым дип әйтергә мөмкин. Әмма җәһәннәмдән курку аркасында кайсыбыз әйтә ала, төне буе елап, күзләреннән яшьләр агып, йоклый алмыйча үткәрдем дип кайсыбыз әйтә ала? Күбебезгә бу аятлар нишләптер тәэсир итми, җәмәгать. Күбебезгә җәһәннәм турындагы аятлар менә моннан керә дә, авыздан дальше үтеп керми. Менә бу калебләребезгә керми, җәмәгать. Нишләптер без еламыйбыз бу аятларны ишеткәч, бу аятларны укыгач, калебләребез нечкәрми күбебезнең. Ә элекке булган сәхабәләр, пәйгамбәребез бу аятларны укыганда елыйлар иде. Хәтта бер вакытны әйтелә, Умар ибн Хаттаб шулай Мәдинәдә барганда, урамнан барганда ишетә бер кеше Коръән укый. Коръән укый һәм шундый аяткә җиткән. Тур сүрәсеннән. Бу аят. Ягъни без аларны газаплаячакбыз дигән. Шушы аятны ишеткәч, ул утырган ишегеннән егылып китә һәм озак ятагында ятып, хәтта авыруга сабышып, шушы газап миңа ләгер дип куркып, авырып яткан. Хәтта аны менә ничек кеше авырый, авыру хәлдә, авыр хәлдә ята, аны шулай янына барып зиярәт кылганнар. Гомәр ибн Хаттаб бер аятны ишетеп, Инна азаба лава инна аза инна азаба лавақи, ягъни без шушы газап булачак, ягъни бу газап хакыйкатьтә булачак дигән аятны ишеткәннән соң, хәтта егылып та киткән. Ә безгә нишләптер менә моннан керә дә икенче колактан чыгып китә, җәмәгать. Куркуның, әгәр дә без куркабыз икән, Аллаһ Тәгаләнең шушы газабыннан әсәре булырга тиеш. Безнең гамәлләребездә, безнең эшләребездә. Күп кеше уйлый, мин, яра, җәһәннәмгә керермен дә, әзрәк янып чыгармын да, аннары җәннәткә керермен дип уйлый. Әйе, Аллаһ Тәгалә иманлы булган бәндәләрен чистартып, җәннәткә кертәчәк, җәһәннәмнән дә чыгарып. Әмма анда бер секунд та янып торасы килмәячәк. Чөнки җәһәннәмдәге иң җиңел газап, иң җиңел газап ул нинди була? Ул да булса, кешене бастырырлар ике янып тора торган күмергә, шушы кызудан аның баш миләре кайнаячак. Баш мие кайнаячак шушы кызудан. Җәһәннәмдә иң җиңел булган газап. Кайсыбызның шулай янып торасы килә? Җәмәгать, һәрберебезгә дә шушы вәгазьләр белән вәгазьләнеп, инде әлбәттә монда укып бетермәдем әле, чөнки бу әле яртысы гына, һәрберебезгә дә вәгазьләнергә, һәрберебезгә дә инде озакка сузыла. Инде шуның белән тәмамлыйм. Гыйбрәтләнергә насыйп булсын. Алла субханаһу ва тәгалә безләрне җәннәт әһелләренә насыйп әйләп, туры юлдан баручыларны һәм дә алдынгы булучылардан булырга насыйп әйләсен.